Айза булыр. Айза Сафарова. Комфортлы яшар өчен сиңа айына күпме акча кирәк? Instagram 30. Картаны бересен аласың. Монда бирдем дә, недостаточно средств чыкты. Instagram белән айына күпме акча эшләп була? 15 мең мәсәлән. Дим. Ва! Бу тапшыру безнең ниндер бүтән тапшыру әйләнә. Татар эстрадасында гейлар бармы? Бар. Миңа Тимати ошый, Тимур Юнусов. Полюбил тебя на свою беду. Ришат Хватовны яратып. Бұртал Зұрхан қарамысаңыз, Гүлназ Сафарова сізді сүйешек. Гүлназ, қайы барамыз біз қазір? Жилдіріп. Бик жилдіріп жүрмейм, ойбашқан күресі менің янда қорып өші отырып бара аласың. Біз қазіргі вақытта бір ұшырашуға барабыз. Бұл мен сенің күнделік автомобиль рөл артында еру маршруты нинди ерек? Сен көп ересің рөл артында? Мен көп ерем рөл артында, мен көп ерем. Мен бір күнде 3 тапқыр мәсәлән шәһәрнең үзәгенә барып кайтырга мөмкинме неме? Кире кварталга кайтып, аннан соң авиастроительный районга барып, авиатөзелеш районына барып, аннан соң кире Горькийга барып, менә шулай итеп бүтән районнарны урап йөрергә мөмкинме? Чөнки ул минем бәйле көн тәртибеме, ул бәйле минем эшләремә һәм ул бәйле минем менә шулай теге кинәт кенә килеп чыккан эшләрдән. Кинәт килеп кичегә аткан эшләр күп минем әйе. Яхшы, әйдә булай. Мен сиңа 50 сорау. Әйе. 50 сорау, әлеге 50 сорауга синнән ихлас җавап. Әйдә. Кайбер җирдә сорау булмаска мөмкин, кайбер менә монда пешеход уздырасың. Син пешеходны уздырып тормыйсың. Монда уздырмыйм, менә монда пешеходны дөрес урында чыгарга кирәк. Кайбер җирдә сорау тулы биремдә булырга мөмкин. Шуңа күрә синнән ихласлык көтеп бар. Әйдә. Бүген иртән торгач иң беренче булып нинди уй килде башыңа? Нәрсә кияргә икән? Һәм әлеге сорауга ниндирәк җавап алдың? Мен аны мотор тип киенеп килергә кирәк бүген тапшыру булгач, пиджаклар кием микән әллә дигән уйлар булды. Аннан соң әйтәм, җылы һәм уңайлы итеп киеним әле үземә. Ничек уңайлы шулай итеп дидем дә мен һәм шулай сыйдырма киеп куйдым. Күз алдына китер, дөньяда Гөлназ дигән исем гомумән юк. Көннәрдән бер көн ул юкка чыкты. Нинди исем булыр иде синдә? Нинди исемне сайлар идең? Беләсеңме, элек бит исемне яратмыйдыр инде. Аннан соң шундый ярата башладым, шуңа күрә мен аңа нидер алмашка исем дә таба алмыйм. Ләкин табыра кирәк. Анжела, Виолетта. Юк. Анжела, Виолетталар түгел. Ниндидер Гөлсирин, Вәсиләләр түгел, Алия, Алсулар түгел. Мин кем булыр идем? Сен бетте бит инде. Юк. Сережа. Мин Айза булыр идем. Айза. Айза Сафарова. Айза. Мин тапшыруы Айза Сафарова. Ну, бәлки мин фамилиям да Сафаров булмас иде, мин Айза булсам. Яхшы, дөньядагы иң стильле хатын-кыз кем? Синең фикерең буенча. Иң стильле алар шундый күп. Кира Найтли. Кира Найтли, актриса. Әйе. Пиратка Брестон Мори. Әйе, ул миңа ошый үзенең гомумән типажы белән, үзенең фигурасы белән һәм минималь стиль сайлауы белән. Дөньядагы иң матур ир-ат якыннардан кала бит. Миңа Тимати ошый, Тимур Юнусов. Тимати синеңчә иң матур. Матур дип әйтим, мин матур ир-атларны гомумән, миңа матур ир-атлар ошамый. Хатын-кыз кыяфәтле ир-атлар булар икән, алар матур. Миңа алар ошамый. Яхшы, Тиматины иш сүз белән тиз генә брутал, зур шундый. Ага. Һәм кара. Брутал, зур һәм кара булсагыз, Гөлназ Сафарова сезне сөешәк. Синең әгәрдә тормышың кинофильм булса, аның исеме нинди булыр иде? Мин. Яхшы. Син бер кайчан да нинди кием кимәячәксең? Бер кайчан да нинди кием кимәячәкмен? Ялтырауыклы, чәчәкле һәм шул вакытта бал итәкле барысы да бергә. Бала итәкле? Бала итәкле. Нинди буласың бала итәкле? Бала итәкле. Менә мондыймы? Менә мондый. Валан дип әйтәбез без. Гармошка инде? Әйе, юк, гармошка түгел, валан, дулкын. Ага. Дулкын итәк, үзе ялтырый һәм әле шуңа чәчәкле принт төшкән мәсәлән. Син үлеп китә торган зарарлы ризык. Гамбургер. Еш ашыйсың? Юк. Айга бер ашыйм. Макдональдска соңгы тапкыр качан кирдең? Макдональдска гел керәм, чөнки кофе Еш ашамыйм ди. Кофе өчен, яхшы. Нәрсә эшләп карар идең үз тормышыңда, ләкин куркасың ул әйберне эшләргә? Нинди адымга барыр идең? Мин сплавка барыр идем.
теге Мари елгаларынан төшәләр бит әле. Ташу вакытында, иртәнге язда. Теге катып, туңып, палаткалар белән нәрсә төшәләр бит әле, километр араларны су белән йөзеп. Менә шулай төшер идем, ләкин куркам. Киңәш кирәк булса кемгә шалтыратасың? Яни әбигә. Менә соңгы биргән бер киңәшне искә төшерә аласың. Әби көн саен киңәш бирә, иртә белән шалтырата. Ни кирәк рухта киңәшләр була? Соңгы тапкыр әбидән супер киңәш, ул минем менә шундый хәлле акчам бар, әби менә шунда салым икән, монда салым икән, сен менә шулай төр дип миңа киңәш бирә. Балачакта яратып караган кинофильм яисә сериал? Дикий ангел. Наталья. Ул бик яшь күренә әле ул кызый. Соңгы арада Россиягә бик яшь килә башлады. Аңа ничә яшь килде? Аңа бер 45ләр барды. Аңа инде 60 булырга тиештер инде теге безнең балачак күптән булган исә Без мәктәптән кайтадырык та йөгерәбеме, пәлтәләр салып 60 менә шул пәлтәләр белән әле хәтер шапка белән башланды бит бу дип карап утыра. Геройның исеме искә төшерә әле? Төп геройның исеме кем иде? Теге Наталья Рейраның бойфренды. Кем әле? Сары гына егет. Сары гына Арана. Уңайсыз хәлдә калган соңгы берәр очракны искә төшерә аласызмы? Мин кирдем кибеткә, җидем ризыклар анда. Артта дөнья хәтле чират тора. Карта белән бит инде картаны бирәсең дә булды. Мин карта күп акча барында белмим, миңа ирем салып тора картага, әйме. Картаны бирәсең дә һәм алалар. Картаны бирәсең, аласың. Монда бирдем дә недостаточно средств дип чыкты. Әле сонда сине таныган да булсалар. Таныганнардыр инде, монда чират, монда татар сатучысын әйтәм. Татар артистларының акчалары. Ярый, мин әйтәм, мин хәзер чыгып керәм машинага. Машинада да юк иде инде анда акча. Чыктым да киттем шулай. Җәй отпусклар сезоны. Һәрбер кеше үзенең ялын онытылмаслык уздырасы һәм ялның матур мизгелләрен тарихка кертеп калдырасы килә. Үзегез беләсез, бу очракта иң кулай вариант GoPro Action камерасы. Казан Hero сайтында әлеге камераның соңгы моделен арендага алып торып була. Шулай ук шәһәрдәге иң кулай бәядән GoPro аңа аксессуарлар һәм башка техниканы сатып алырга мөмкин. Тулырак kazanhero.ru сайтында яисә Instagram аккаунтларында. 2019 елда булган, синең белән булган иң зур вакыйга нинди дип саныйсың? 2019? Шушы елда. Иң зур вакыйга 2019 елда. Минем телевизион проектыма, автор проектыма мин тапшыруына 1 ел булды. Ул бит инде 2018 елгы вакыйга. Син хәзер һәр елларның вакыйга дип саныйсың. Юк, 1 ел. Син беләсеңме? Үзең беләсең бит, менә бу авторлык тапшыруларын, аларны рейска куеп, алар эшләп китсен өчен, алар рейтинг җыйсын өчен нәкъ менә 1 ел вакыт кирәк журналистика буенча, әйме? Һәм күп тапшырулар 4-5 айдан ябылалар. Алар яши алмыйлар. Шуңа күрә 1 ел бу җиңү һәм бу минем өчен вакыйга дип карыйм. Нәрсә өчен акча жәллисең, ә менә нәрсә өчен киресенчә жәлләмисең? Ниндидер спа ял итү өчен акчаны жәллим. Супер, бу бит супер ял итү барасың, синең массажларына моны сүртәләр, аны төне сүртәләр. Һәм шул дора 15 мең мәсәлән. Дим. Жәллим, бүләк итсәләр генә барам, әйме? Нәрсә өчен жәлләмим? Ашау өчен бер кашан да жәлләмим. Әби миңа гел әйтә, нәрсә эшләсәң эшлә, ашау өчен. Тәмлеме, сыйфатлымы ашау? Тәмле, сыйфатлы, мин тәмле ашарга яратам. Үзеңә ошаган иң матур синең фикереңчә, фотосессия, чыккан фотосессия, яисә конкрет бер фотография. Менә искә төшерәсезме? Алар барысы торшы. Хәзер без анда менә чыгарырбыз сине. Менә соңгы фотосессия Николай белән ясаган фотосессия. Николай белән? Николай синең дә басып торып. Фотограф. Мин Николай белән кочаклашып чыккан фотосессия. Юк, Николай Кулагин бик атаклы фотограф, һәм белән чыккан фотографиялар менә бу серия. Менә бу серия миңа ошады. Яхшы. Instagram белән аена күпме акча эшләп була? Гомумән дип алыйк, әйдә, үзеңнән генә чыкма. Гомумән алганда Instagram 30. Бу бартерлар белән бергә санала. Бартерлар белән бергә. Комфортлы яшәр өчен сиңа аена күпме акча кирәк? Мин белмим, суммада әйтә алмыйм мин, әйме, хәзер суммада әйтә. Юк, менә мин беләсең нәрсә дип карыйм. Мин аена 20 меңгә дә комфортлы яши алам.
Lekin sен бүгінгі күнде 20 меңгә яшәмим. Әлеге сумга яшәмим, чөнки минем ирем бар, минем хезмәт хакым бар, минем. Шуңа күрә әйдә барлык сен факторларны Юк, гаиләгә аена күпме керем килгәнен мин әйтмим. Синең кебек активлыкка хатын-кыз өчен Аласияра. Синең кебек активлыкка хатын-кыз өчен күпме кирәк дип уйлыйсың? Әйдә барысын да сана. Әйтик, мәсәлән, баласы бар, өйгә продукция да ала ул. Күп кирәк. Күпме? Казанда. Ой, күп кирәк. Ну бала белән бергә, 100 мең җитәме шәһәребездә? Мин әйтмим, суммала әйтә алмыйм мин. Юк, Айваз, әйтә алмыйм суммала. Аны санарга кирәк, аны утырырга кирәк. Кеше белмәгән нинди хоббиң, берәр талантың бар. Мин бәйлим. Кич утырып. Кич утырып түгел, мин арысам, ял итәсем килсә, мин авылда бәйлим. Соңгы тапкыр нәрсә бәйләнеш шунда? Свитер. Носки, свитер. Әйе. Носкиларны мин бик тиз бәйлим. Юк, бу свитерны түгел. Син ашап караган иң сәер ризык. Ниндидер дракон җиләге Таиландта. Ашадыңмы син? Юк. Син Конкрет җаваплар, әйме? Еш ачуланасың. Еш. Менә шушы камерага үзеңнең иң ачулы йөзеңне күрсәт әле. Шулда булдымы инде ачу? Шулай иткәч, синең куркырга тиешләр ул шикелле. Юк, мин беләсем, мин ниндидер куркуымнан монда йөз ясам, мин күз белән куркытам кешене, караш белән. Менә булай ачуланганда минем карашым үзгәрә. Әнә юхиди хезмәткәрләр, сәлам. Синең курыклары. Теге йөзеңне күрсәт. Караш белән. Шит телдә берәр, теләсә кайсы шит телдә берәр фраза, берәр сүз. Welcome. Рәхим итегез. Нинди сорау җен ачуыңны чыгара? Икенче бала качан алып кайтасыз? Тамаңа җавап. Әле түгел. Күптән түгел синең өеңдә кунак булган танылган шәхес. Ландыр. Качан булды? Бер ай элек. Нәрсә диде? Шәй иштек. Нәрсә диде? Яхшы, хәзер сиңа сайларга кирәк булачак Фирдүсме яисә Элвин Греймы? Ну юк инде һәммәсен әйтәм, тегесен кәлдегесен әйтәм. Берне генә сайларга кирәк. Ну юк. Тешне кысып булса да берне генә сайла, берне генә сайла. Юк, Айваз Садыров. Яхшы, Айваз Садыровмы? Әнвәр Нургалиевмы? Айваз Садыров. Мин юк монда дип күз алга китте. Юк, алайса кем Айваз Садыровмы, Әнвәр Нургалиевмы дисең син? Әйе. Мен әйтәм Айваз Садыров. Димәк, синең Әнвәр Нургалиевка булган мәхәббәтеңне, аңа мөкиббән китүеңне исәпкә алсак, Айваз Садыров дисең. Әлбәттә. Яхшы. Син бит минем дустым. Үзеңне эш сүз белән тасвирла. Уҗәт, эшчән, ихлас. Үзеңнең паспортыңдагы фотографияга карашың синең. Шушымы ул сиңа? Нормаль, исем китә. Әле күрсәтә гел халыкка. Күрсәтә. Пожалуйста. Сумкада. Так. Хәзер Айваз минем сумкага кирип китә. Бу нинди тапшыру бу, Бу нинди шундый тапшыру бу? Так. Әйдә каплыйм сериясын каплыйбыз. Әйдә. Так. Булды. Бик матур, бик матур фото. Шуңа күрә син артык аңа теге исең китми. Мин беләсеңме, гомумән Айваз нәрсә әйтә алам? Мин гомумән фотоларның ничек чыгуына хәзер исем китми. Элегрәк китә иде. Элегрәк бик китәдер. Алла, тагын төшәдерим, тагын сыздырам, тагын бутырадым. Мин ничектер үземне кабул итә башладым. Ну, яра, шулай килеп чыккан, ну, яра, ямсыз килеп чыккан. Шуннан нәрсә, мин бер җиремдә авыртмый, барда яхшы. Шуңа күрә әлеге тапшырган төшерер алдыннан кат-кат камерадан ничек чыган дип карадым үзеңне. Камерага кызык, чөнки теге борын гына төшермәсен дип алайсам монда барысы да яхшы чыгарга тиеш. Мин тапшыруыма танылган кайсы шәхесне чакырыр иде? Бу дөнья күләме? Бәлки, шу әйдә үз тирәбездә. Хәмдүнә апа киләм дигән миңа. Хәмдүнә апа киләм диде, киләсем килә диде. Үзем дә Хәмдүнә апаны чакырасым килгән, ләкин Татар радиосы бик пиар ясады теге Хәмдүнә апага имидж үзгәртәбез дип. Һәм ничектер мин моңа тыкшынып, теге бу идеяны урлаган кебек булып каласым килмәде. Без аны алданрак уйлаган булсак да, шуңа күрә ничектер бу ситуацияны, бу сорауны мин арткырак планга куйдым, бәлки бу онытылыр һәм Хәмдүнә апага киләчәктә яңа имидж ясарбыз дип, Әтләк калды. Әтләк калды. Чакырыр идең. Хәмдүнә апаны чакырыр. Россия эстрадасыннан кемнәр белән таныш? Шәхсәнме? Шәхсән, эшләгәнем бар. Яхшы эшләгәнең бар. Өч кешесен әйдә. Өч кешесен, Алар күп. Әйе, Лев Лещенко белән эшләгән бар. Тагын кем? Газманов белән эшләгән бар. Любой белән эшләгән. Николай Расторгуев. Расторгуев белән. Машинада соңгы арада кат-кат тыңлап йөргән җырыңны. Кабызып, кушылып җырлап. Радик Юлия Акшин.
Нинди җыры? Уфтанма. Әйдә без ул җырны хәзер кушабыз. Әйдә. Һәм рәхәтләнеп. Инде ул җыр чыгуга күп вакыт узды, ләкин ул минем яраткан җырларымның берсе булып кала. Уфтанма, гомерләр көскенде күтәрди, шал шәшен күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Күңел булып киттеме? Әйе, күңел булып китте. Бер кешегә нинди әз нәрсә кирәгеме? Җырлап алу. WhatsApp'тагы соңгы килгән хәбәр. Әйе, күрсәтәбез халыкка. Башта үзең карап, бәлки күрсәтергә ярамыйды. Соңгы килгән Соңгы килгән хәбәр. Ул минем балалар лагереннән. Нәрсә дигән анда? Сабыйлар лагере язган. Ссылка по группе, менә бу фотоларны монда кереп карый аласыз дигән. Яхшы, конкрет кешедән. Группалар бик күп миндән эшләп. Менә конкрет берәр кеше, берәр тәкъдим, берәр сорау бармы? Гаяз. Нәрсә дигән? Хит парадны җибәрәм дигән. Эш буенча. Андый мәхәббәт смслар юк бит миндә, Айгаз. Бәлки. Мин сине яратам дигән Кем юк. белә? Юк. Кем белә? Мине 3 сүз белән тасвирлар. Сине Әйе. Үҗәт, максатчан, яхшы. Бу хәзер махсус әйтелгән сүзләр булдымы? Әйе, син мине яхшыга чакырган өчен. Хәзер уйлаганны әйт. Юк, уйлаганны әйттем. Безнең үскән вакытта, үскән чорда һәрбер бала, һәрбер яшүсмер нинди төркемне тыңлады? Нинди группаны тыңлады? Иванушки, руки вверх. Руки вверх. Әйдә, руки вверх. Петлюра. Петлюра? Тыңламыймы? На дворе та-на-на-на. Сбивая черным сапогом с травы прозрачную росу. Эй, голуби над зоною летели. Менә Гөлназның характеры нинди җырлар тыңлап формалашкан икән. Ә руки вверх төркеменең иң яраткан җыры нинди? Ой, мен яратадым теге җырын. Омут. Омут. Әйе, мин мәктәптә укыганда, мәктәп чорында иде, мин бер малайга гашык булып йөридем инде. Теге больше не приду, имез без аерылышканбыз. Шул җырны үземә нитеп, мин үземә җайлаштырып, бу җыр бит минем турыда дип инде. Шулай хисләнеп йөридем. Гөлназ, синең кебек кызлар миллионлаган иде. Һәрбер җырда үзләрен табалар иде, үзләрен тоялар иде. Әйе. Әйдә, искә төшерик шушы вакытларны. Бу җыр мин кайчандыр бик яраткан егеткә багышлана, мәктәптә укыганда ул мине тыңлый икән. Үзе аңлыймы? Шушы җырдан аңлаячакмы шушы? Ул аңлаячак, бу безнең уртак җырыбыз иде. Ул бу тапшырды караса үзен таныячак. Әйдә. В омут твоих глаз снова упаду. Полюбил тебя на свою беду. Убежать от твоей любви. Все, чем я живу, это только ты. Ты говорай. Все дороги к тебе Заколдованный. Между нами стеной темный лес стоит. Әлі бошында бет оркестр. Где найти мне тебя, мое солнышко? Птичьим криком к тебе боль моя летит. Камнем вниз упаду, крылья обломав. И, поднявшись с колен, тихо прошепчу: где же прячешься ты, мое солнышко? Отзовись, я тебя так давно ищу. В омут твоих глаз снова упаду. Үйгә кайткач, иркенләп, тагы бер кат сагынып, үзең генә бүлмәңә кереп,
Мендәреңә, түреңә Ул киласың. миңа әйткәнде бу җир минем турыда дип шуңа хисләнеп йөргән идем әле мин. Үзгә син алдалаган. Минем турыда ул җирдә. Чираттагы сорау 5 сорау булачак. Булды яки булмады дип кенә кыска гына җавап бирә кирәк булачак. Әйме? Үзең кулланып карамаган хезмәтне яки товарны рекламалаган. Булмады. Ират белән сугышканы. Булды. Фотографияңны Instagramга куяр алдыннан Photoshop аша уздырганы. Мәңге уздырганым юк. Кеше алдалап, шунда ук тотылганы. Бу тиген индир вак алда турды. Бар. Һәм синең тойгылары шул вакытта. Мин югалып калдым. Кеше аңлый да аны алдау булган, ләкин мин үземне алдакчы түгел дип калдырам. Яхшы. Татар эстрадасын яхшы беләсең, әйме? Татар эстрадасында гейлар бармы? Бар. Күпме? Ну, бер 20% дип уйлыйм. 20%? Әгәр дә бүтән чырларны алсак без инде. Теге хәзер генә яшьләрнең нәти түгел, әмма бүтән чырларны алсак, ну бер 10 бар инде түгел әйтә алам 20%. Bir көнгә кайсы шәхес белән алышыр идең? Менә тәннәр белән дә, аның режимы белән дә, менә bir көнгә кем булып кала? Президент. Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов белән алмашыр идем. Менә ул режимны тоеп карыйсым килә. Ничек ул шулай bir көндә берничә шәһәргә очып, берничә совещание үткәреп, сәгать иртәнге 4-тә торып, эшеңә барып, аннан соң менә шул көнне үткәрәсем килә, үземне тоясым килә, күрәсем килә. Нинди мода тренд кире әйләнеп кайтсын иде? Бүтән әйләнеп кайтып бара инде. Менә бу күлмәкләрнең кире әйләнеп кайтуы озынча әйме? Менә бу искә күтәрелеп торган купальникларның, чалбарларның әйләнеп кайтуы шуны сөендерә мине. Демәк, теләсә кайсы барбер, телисеңме, теләмисеңме, теләсә кайсы тренд әйләнеп кайтсын. Әлбәттә. Шуңа күрә конкрет хәзер теге менә монысы кайтсын дип теләмисең. Коллекцияңдагы иң кыйммәтле күлмәк. Әйе, баранды күлмәк. Нинди кара күлмәк. Һәм аның бәясе. Аның бәясе 180 мең. Яны пиң дип хәзер чыгарабыз да языймы? Һәм бер-ике кыз ушын югалтып егылачак. Бик батыр күлмәк. Яраткан кием бренды. Эмилия Делора. Бу элекеге Изабель Гарсия. Һә, исемен алыштырды. Сине моңа кадәр белмәгән, менә әле генә яңа танышкан кешеләр сиңа нәрсә диләр гадәттә? Син бик тәкәббер һәм бик усал кебек күренәсең читтән, диләр. Танышып киткәннән соң Карале син андый түгел икән, диләр. Мин шулай күренәмме, Айваз? Теге бик тәкәббернәм мондай. Мин ул дип. Минем үзем бик еш кына шулай дип әйтә. Шуңа күрә мин ышанам. Теге мин бит үземнең тәкәббер түгел икәнен беләм. Син дә белгән кебек үзеңне. Ә сиңа шулай килеп әйтәләр дә. Кайберәүләр бик аптырыйлар. Бау син бит гади икәнсең. Бау син бит аралашучан икәнсең. Мин әйтәм, әлбәттә инде аралашучан, әлбәттә инде гади. Син бит мин дип йөрмисең икән. Мин әйтәм, кайсың мин дип йөргәнем бар дип аптырыйм мин. Атнасың ТНВ каналында. Мин Гөлназ Сәфәрова белән. Мин тапшыруы. Мин Гөлназ Сәфәрова белән. Дусларың, танышларың арасында иң җыр телле, иң юморлы кеше кем? Айрат Ильясов. Телефоныңдагы контактлардагы иң кәттә номер. Әле инде 0000. Юк, тәттә дип әйткәндә мин саны буенча әйтмим, конкрет кешесе буенча. Ну, минем әтинеке. Әти минем күтәмим. Иң еш әйтә торган сүгенү сүзе. Мин сүгенмим. Сүгенмим дисәң ышанмыйбыз. Юк, мин сүгенә дрием, әйме? Теге беләш дип әйтә дрием инде, әйме? Беләш? Әйе. Цензура белән. Цензура белән, әйе. Ләкин соңгы арада чынлап сүгенмим менә. Иң мөһиме сүгенгәндә теге әйткәнем бар инде. Татарча сүгенәм һәм әти ишетмәсен иң мөһиме, чөнки бәреп үтерә. Булай, ну юк. Анаңны дип әйтәм. Максимум. Анаңны дип менә бу бик күңелгә тиеп үтереп менә шундый мине битереп салган әйбергә. Анаңны менә бу минем өчен иң зур әйбер. Соңгы тапкыр башыңа килгән берәр фәлсәфи мәңгелек глобаль сорау. Уй. Үлгәннәр, теге дөньяга киткәннәр, алар безне күреп, безнең ни эшләгәнне сизеп яшиләр микән анда? Үлгәнче нәрсә эшләп каласың килә? Нәрсә эшләргә өлгереп каласың килә? Балама киләчәк түзеп калдыру бик зур булыр инде. Киләчәк түзеп калдырасың килә дисәм, балага киләчәккә юл
солып калдырасың килә күрсәтеп. Менә шушы ел буенча бар балам, шушында укы, менә шулай ит дип күрсәтеп калдырасың килә. Хәзер бирәчәк соравыма җавапны мин инде 99,9% беләм. Шулай да сорыйм әле. Татар телендә сөйләүче иң яраткан радиостанция. Дөрес, монда беләсең, монда дөрес җавап бергәнә. Татар радиосы. Бүтән булырга мөмкин түгел. Юк, беләсең, мин татар телле радиостанциялар чиратлаштырып торам, чөнки мин анализ ясыйм. Миңа бу кызык. Әйдә без син белән хәзер татар радиосын кабызабыз. Нинди җыр булуына карамастан, шуңа кушылып җырларга тиеш булабыз. Әйдә. Бу җырышый. Ришатка әйткән бер юлы. Мен әйтәм, бу җыр миңа бик ошый. Ул бит синең турында дип, сал бу якка салам кыстырып куйды да Ришатны тагы да ярата башлады. Монда искә төшә хәзер теге егет. Ришат теге егеткә караганда акылрак булып чыккан. Рукиверның омыд җырын үзе турында дип әйткән булса, Ришат хатын-кызның характерын белеп, Бу синең турында диде. Дигән. Гөлнас, киләсе кунакка, киләсе шушы тапшыруда төшәчәк кунакка соравымны бир әле. Кем икәнен мин үзем дә белмим. Кем булуына карамастан, biz senin sıralarını Gülnaz Safarovadan sorauды бирәчәкбез. Акча өчен ул нәрсә эшләргә әзер? Әйдә конкрет сумма әйтик. Миллион бирәм дисәләр. Миллион бирәм дисәләр, ул үзенең принципларына каршы барып, нәрсә эшләргә әзер миңа кызык конкрет. Сөйләштек. 50 сорау тамам, ләкин Гülnaz, алдан син белән сөйләшкәнчә бүләк. Нәрсә уйнатабыз без бүген? Нәрсә бирәбез безнең подписчикларга? Аны мин беләсем, минем подписчиклар дигәч, минем Instagram социаль челтәрендә мин күбрәк сөйлим фэшн турында, стильләр турында, мода турында, шуңа күрә мин менә соңгы трендлар буенча бик актуаль булган каеш бүләк итәм. Ого. Каеш, менә монда сыйган каеш, нинди булырга тиеш икән? Булай Күрсәтик. Gülnaz Safarova дигән бугай монда Кытайча. Кытай каешы түгел бу. Off-white, бу бик кәттә каеш. Бу иң соңгы тренд әйтәм бит. Моны итәкләр өстеннән киеп куйсагыз да була, менә булай свитер өстенә бәйләп кенә куйсагыз да була. Муенга киеп, ирегезне дә өстерәп йөрсәгез була. Бу тапшыру безнең ниндер бүтән тапшыру әйләнә. Әлеге каешны отар өчен Гülnaz күрәсең беренче тапкыр кулланып карамый. Әлеге каешны шушындый рәвешле күрәсең, бик тиз эләктереп алды. Гülnaz, әлеге каешны отар өчен беләсеңме, нишләргә кирәк булачак? Комментариядә безнең подписчикларга, шушы тапшыруны караучыларга бераз гына фантазиягә бирелеп, сиңа өр-яңа исәнләшү сүзләр уйлап табарга тиеш булалар. Синең бит инде яраткан һәр вакытта мин татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә, мин Гülnaz Safarova. Әзрәк ребрендинг кирәк, яңартырга кирәк әлеге фразаны. Шуңа мин тыңлаучыларга шундый конкурс Gülnazга уйлап табыгыз әле өр-яңа, кызыклы, оригинал, бәлки баналь Сәлем генә булмаса. Сәламләү сүзе һәрбер программасында исәнләшә торган, һәр радио тапшыруны башлаганда халык белән исәнләшә торган. Минем фамилия яңгырый торган. Исем яңгырый торган. Gülnaz белән без аны карап чыгачакбыз, һәрбер җавабыгызны. Һәм шушы каешны тапшырачак. Мәгънәлесенә каешләгәч. Җавапларыгызны яза аласыз Instagram аккаунтына, минем Instagramга яза аласыз шушы видеосына. Яза аласыз YouTube'da, яза аласыз хатлар белән айвазга. Telegram белән. Telegram суга аласыз. Һәм яза аласыз ВКонтакте группасына. ВКонтакте группасында, YouTube'да һәм Instagram'да. Gülnaz, сиңа бик зур рәхмәт, без килеп җиттек бугай. Мин сине алып килеп җиткердем. Үзем китәм хәзер. Син мине төшереп калдыр инде. Камерам белән бергә. Менә монда кир. Уйның артыгы каешны кияргә онытма, син бит килешә алмас. Безнең каналга язылыгыз, Instagramга язылыгыз һәм YouTube'да чыгарылышларны күзәтеп барыгыз. Бу 50 сорау дигән яңа проект. Беренче кунагыбыз безнең Gülnaz Safarova. Gülnaz, сиңа бик зур рәхмәт.
Сау булыгыз, рәхмәт чакыруыгыз өчен, барыгызга да хәерле, уңышлы көннәр, уңышлы атналар һәм айлар теләп калам. Ура! Ура!